Нәҗибә Сафина, сезнең шигырегездән бер үзек. Акбузатта кем килергә тиеш? Нинди җегет? Әлбәттә, ирем Мөдәррис Әгълам. Нинди сүз булырга мөмкин? Беренчедән, ир ат дибез без. Татарның рухи символы ул ат. Мин аны ак атта килүен, кабаттан бәхет кайтуын көтәм. Хыялдан мәхрүм кеше ул бәхетле кеше түгел. Хыялыгызда көтәсез инде моны, шулай бит? Әлбәттә, сүздә. Төшләрегезгә керәме? Бик яш. Уянып китәсезме, Мөдәррис дип кычкырып? Мин кычкыруымны белмим, әмма ләкин уянгач мин аны эзлим торып. Өйдә. Бүген дә я аш бүлмәсендә, я эш өстәлендә утырадыр дип. Мин сөйләшергә кирәккән чакта аның белән сөйләшәм. Нәрсә сөйләшәсез? Шигърият турында, милләт турында, нишләргә дигән сорауны җавап биргәч, ул башын куллары белән тотып, минем күзләремә карап тора. Таяныр халкың булмаса, милләтең булмаса, бер нәрсә дә эшләп булмый, милләтне кузгатырга кирәк, ди.